Программабызды редакциябызга килгән йылы йөкмәткеле хат юлдары менән дәвам итәбез. 17 мартта безнең кадерләсәйбез, кайнабыз, өләсәйбез Исмәгыйлова Роза Әхмәдуллағыз үзенең матур юбилеен 60 яшын билдәләне. Уны күркәм байрамы менән тормыш иптәше улдары, килендәре, кызы, кияүе, ияндәре тәбрикләй. Роза Әхмәдуллағыз Дыуан районының Иске Хәлил авылында ишле гаиләдә туып үсә. Тормыш иптәше Атайбад Вәсил Гыйндулла улы менән әле лә ошо авылда гөрләтеп яшәйләр, дөнья көтәләр. Аллага шөкер, безнең әсәебез киң күңелле, ифрат, юмарт кеше. Һәр эшен яратып башкара, бар нәмәне йөрәк ялы алып башкара. Иң мөһиме, әлбиттә, әсәебез безгә 3 балаһына, 2 улы Айрат менән Айдарга, кызына Алинага гомер бүләк итте. Шуның өчен без уга мәңге бурыслыбыз. Атайбыз Вәсил Гыйндулла улы менән безгә матур тәрбия бирделәр, зур тормышка аяк батырга ла ярдәм иттеләр. Бүген иһә улар килене Гөлнара, кияүе Ришатка ла якын газиз кешегә әйләнде. Әйен янсәрдәре өчен яраткан өләсәй ул әсәебез. Ияндәре өләсәй дип өҙөлөп торалар. Гел генә хагынып, ашкынып кунакка киләләр. Чөнки әсәебез үзе лә балалары, ияндәре өчен янын кыйып биргәдер. Ит киткес йомшак күңелле, изге йөрәкле булганы өчен без уны бик нык яратабыз. Хөрмәт итәбез, яшәү көсә алабыз. Рәхмәт әсәй, кайнабыз, өләсәйбез. Артабанда шулай киң күңелле, ягымлы, акыллы һәм кешелекле булып, безнең тормышыбызда якты маяк булып гомер ит. Туган көнең менән котлап, һине мең рәхмәт һүзе әйтәбез. Кайгы күрмәй, һау-сәламәт, озак яшәүеңде теләйбез. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең, улың Айрат, киленең Гөлнара, кызыгыз Алина, кияүгез Ришат, улыгыз Айдар, янсәрдәрегез. Хөрмәтле юбиляр Исмәгыйлова Роза Әхмәдуллағыз. Якындарыгыздың береһенән береһе матур теләктәре тормышка ашын, йыр бүләкте кабул итеп алыгыз. Биргәнһең һин миңә ул нурын таңдарҙың, яйғаның һин миңә бар гөлөн даланың. Биргәнһең ҡанаттар талпыныр сағымда, балалыҡ рәхмәтем йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән күҙеңдән таныйым. Быларға бәрәбәр нигенә бирәйем, берҙән бер бүләгем, тоғыры йөрәгем, итә күр ҡәнәғәт, риза булышыға, үҙеңә аталған йырымды ҡушып ал. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуяның гөле баҡса, наҙлы ил һулышың. Инде буйыт һәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым. Инде буйыт һәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым.
Buraslı hinge min eseyim altınım Hinge tipivlenim dünyanın asılım Ay menen kıyaştı